Мәркәзебездә инде 7-нче мәртәбә үткәреләчәк республика ифтарына санаулы көннәр калып бара. Рамазан аеның иң масштаблы чарасында кемнәр катнаша һәм аның асылы нидән гыйбарәт? Эфирда таяну нуктасы тапшыру сөйдә Венера Әйтова. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне. Хәзрәт, инде республика күләм ифтарының асылы нидән гыйбарәт? Аңлатып китсәгез иде иңелек. Нинди максатлар? Ул әлбәттә безнең җумһуриятыбызның мөселманнарының бергәләшеп, бер-берсе белән күрешеп, туганнар гына түгел, гомумән берсен белмәгән кешеләр, бер-берсен дә белмәгән кешеләр бер вакытта, бер урында җыелышып танышуына һәм бер-берсенең хәлен белешүенә, шуның белән гыйбарәтләнеп, Аллаһка шөкер итеп, үзләренең тормышларын дәвам итүенә бик зур бер тәргеш, бер импульс булуына без өмет баглыйбыз. Тамашачыларны кызыксындырырга мөмкин, кемнәр килә соң монда дип. Чөнки гомумән алганда республикада безнең мөселманнар бихисап бит җыелган бөтен кеше килеп җитә алмый. Гадәттә гади халкыбыз килә һәм ул ел сайын беренчесеннән алып соңгысына кадәр гомумән безнең Татарстан җумһуриятендә яшәүче мөселманнарның төрлесе килә, бөтен кемнең мөмкинчелеге бар, әлбәттә һәрберсе шушы ифтарда килеп катнашалар. Ни рәвешле эләгергә мөмкин бирегә? Чөнки әзрәк әле вакыт бар кебек. Мөфтияткә бирелгән шушы мөмкинчелекләрдән таянып, әлбәттә безнең 48 мөхтәсибәт аша кемнең теләге булган кешеләргә шушы мөмкинчелек таратылды. Татарстан җумһурияте буенча тулысынча. Әлбәттә монда берәберне инде таратылды дип әйтәсез. Мөхтәсибәтләр таратылды. Әлбәттә монда бер момент бар. Ул да булса Ирак яшәүче, ягъни Ирак районнарында яшәүче кешеләргә хәзерге вакытта, җәйге ураза вакытында ифтарга килү, Казандагы ифтарга гади әле ифтарга килү дә уңайсыз. Ни сәбәпле? Алар кайтып җиткәнче төн үтә. Алар үзләренең өйләренә кайтып җиткәнче төн үтә, һәм алар шушы юлда гына чәй эчеп ашап, сәхәр ашап куярга мәҗбүр булалар. Әлбәттә киләчәктә Аллаһ бирсә, бер 5-6 еллардан соң безнең инде уразабыз яз фасылына үткәннән соң, әлбәттә бу ифтарларда катнашу мөмкинлеге бөтен җумһуриятебезне биләп алачак. Ягъни килгән кеше өенә кайтып җитеп, рәхәтләнеп әле ашыкмыйчан сәхәр ашый ала торган вакытларда җитүенә өмет баглыйбыз. Шуңа күрә бу ифтарларның булуы, айына бер көн шундый республика күләм ифтарның булуы, бу безнең милләтебезнең күрсәткече, безнең милләтебезнең дини аңының үсүенең күрсәткече. Һәм әгәр без монда әлбәттә үзебезне дөнья күләмендә караганда әле бийек лидерлар дип әйтеп булмый, ләкин әлбәттә аутсайдерлардан өстенрәк инде. Рәхмәт бик зур. Безне караучылар арасында төрле милләт вәкилләре дә булырга мөмкин. Гомумән алганда, Нияз хәзрәт, аңлатып китсәгез иде, гомумән алганда ифтарның асылы нидән гыйбарәт? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ифтар бик изге мәҗлес булып тора. Ифтар вакытында мөселманнар бергә җыела, авыз ачалар, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылалар. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларга мөмкинлек бирде шушы көнне Аллаһның әмрен үтәргә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, ураза тотучының ике шатлыгы бар. Беренче шатлык ифтар мәҗлесендә, икенче шатлык Аллаһ Тәгаләне күрү кыямәт көнендә. Һәм ифтар мәҗлесе мөселманнарны берләштерә. Ифтар мәҗлесе кешеләрне дуслаштыра. Ифтар мәҗлесләрендә дугалар кабул була. Ифтар мәҗлесләрендә туганлык мөнәсәбәтләре, дуслык мөнәсәбәтләре ныгый. Һәм ифтар мәҗлесләрендә Коръән укыла, дугалар кылына, вагазлар сөйләнә. Шулай итеп, мөселманнар ифтар мәҗлесләрендә белемнәрен дә арттыралар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кем ураза тотучыны авыз ачтырса, ризыкландырса, ул ураза тотучының әҗерен үзенә алыр. Әмма ураза тотучының әҗере кимемәс. Шуңа күрә никадәр күбрәк кеше булса ифтар мәҗлесләрендә, шул кадәр яхшырак була шушы мәҗлесләрне уздыручыларга һәм шулай ук катнашучыларга.
Шөкер, республикабызда гомумән алганда елдан-ел әйтергә кирәк, арта башлады әлеге мәҗлесләр, оешмалар үткәрәләр. Республика күләмендә бар бит инде гаиләләр дә үткәрә, туганнар белән җыелышып оешмалар, мәчетләрдә үткәрәләр. Менә шушы ифтарларда нәрсә беренчел, шуны аңлатып китсәгез иде. Аерыламы ул әйтик гаилә белән үткәрү белән ифтардан аерыламы зур ифтарлар үткәрү? Нәрсә беренчел анда, ашатумы, әллә вәгазь тыңлау, әйтик шул ук очрашу, үзенә күрә дингә тартумы? Бәлкем бу елда ул килеп карап кына китер, шулай бит икенче елга ураза тотыр, шулай бит. Нәрсә беренчел менә? Кайсы җавап бирсәгез дә була? Ураза тотучы кешене ашату, әлбәттә, ул аңа нигезе бар. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам бер генә мәртәбә түгел, күп мәртәбә ураза тоткан кешене ашату, ягъни ифтар вакытында аны сыйлауны мактаган, аңа күпләтә әҗер язылуын вәгъдә иткән. Шуңа күрә бу эшкә ябырылып кешеләр катнашырга тырыша. Монда әлбәттә авыз ачтыручы кешегә бердән-бер критерий, чын күңеленнән моны эшләүе. Чын күңеленнән моны эшли икән, күңеленең түреннән эшли икән, әлбәттә, моны Аллаһ Тәгалә каршында үзе аңа әйтергә тиеш: "Я Раббым, менә шушы ифтарга дип бүлеп бирелгән акча, ризык, өлеш, мөмкинчелекләр була бөтен синең залың өчен" дип, моны ул күңеленнән әлбәттә әйтергә тиеш, һәм шушыңа Аллаһ Тәгалә аңа игелекле җавап бирүенә, Аллаһ Тәгалә аңа шушы изгелегенең рәхәтен күрергә мөмкинлек, дөньяда һәм ахирәттә рәхәтен күрергә мөмкинлек бирүенә өметләнеп эшли икән, ул вакытта аның ул инде камил рәвештә эшен эшләгән булып санала. Аермасы күләмендә генә. Менә бер кешене ашатса, бер кеше ашаткан әҗере, 1000 кеше ашатса, 1000 кеше ашаткан әҗере алына. Без әле нечкәлекләргә тагын әйләнеп кайтырбыз, хәзрәт. Безнең режиссерыбыз экраннарда әле генә күрсәтте фэшн ифтар мизгелләрен. Рима, шулай ук син булып кайттың. Нинди хисләр фэшн ифтардан булды? Беренче мәртәбәме син һәм? Мин беренче тапкыр катнаштым, һәм минем төрле фикерләр бу чарадан, һәм алар капма каршы, һәм матбугатта да чыннан да бик зур бәхәсләр туды бу чарадан соң. Минем ике фикер монда. Беренчедән, ничектер дөнья күләмендә караганда планетаның яртысы суга интегә, ризыкка интегә, кемдер гомумән сугыш афәтләре кичерә, шул фаҗигаләрне башыннан үтә, һәм без шундый матур табыннарда, аппак табыннарда, шундый мул табыннарда артында утырабыз, ниндер бик матур сурәт күренә. Ул яктан уйлаганда минем барыс күңелем кырыла. Икенче яктан, бәлки ул минем фикерем, минем күңелемдәге фикернең өстенлегедер дә. Татарлар шундый зур чаралар, ул фэшн ифтар булса да, республика күләмендә булган ифтар булса да, узган елны хатын-кызларның аерым уздырдылар. Бу татар мөселманнарның куәтен күрсәтә. Бу татар мөселманнарның дөньяга ачык булуын күрсәтә. Һәм бу беренче чиратта менә шундый зур күләмдә оештыра белүләрен дәлилли, һәм менә фэшн ифтарда мода күрсәткәннәр, шуны караганнар дип кенә әйттеләр, ягъни Коръән укып торсалар хәерлерәк булыр иде дигән фикерләр күп булды. Килешәм моның белән, ләкин бүгенге дөнья ачык дөнья һәм профессионаллар дөньясы. Мин мәсәлән монда мода күрмәдем, үзенең проектларын булдыручы, үзләренең брендларын ниндидер җитештерү эшендә алып барган заманча мөслимәләрне күрдем. Ягъни өйдә ябылып кына утырмыйлар, алар ниндидер өлкәдә профессиональ рәвештә шөгыльләнәләр. Психолог бар анда, ниндидер ризык җитештерүчеләр бар, кием җитештерүчеләр бар, һәм алар менә шуның белән
алга бу дөнья заман белән бергә атлаучы икәнен күрсәтә алдылар. Гомумән аралашу, күрешү, матур күлмәкләрне шул вакытта күрсәтү, шул ук вакытта анда мөнәҗәтләр дә шул яңгырый шулай бит. Гомумән Гүзәл ханым, сез оештыручыларның берсе бит. Нәрсә этәрде, нинди максатлар куясыз шушындый ифтарларны оештырган вакытта? Билгеле, безнең тематик ифтарлар күп, әгәр дә кемгәдер ошамый икән, монда киенеп йөргән кешеләр башка төрле ифтарга да барырга була, үзеңә оештырырга булаймы, өеңдә дә, башка җирдә дә еш ишетергә туры киләме тәнкыйть сүзләрен? Әйтәсем килә, безнең баш оештыручыбыз Жанат Мингазова 4-нче ел үткәрде бу ифтарны. Һәм киләсе елларны ул бер үзе генә үткәрде иде, һәм Камиля белән соңгы елны. Бу елны без 4 булдык. Камиля Губайдуллина, Регина Гарипова һәм мин, Жанат. Безнең максатыбыз исламның матурлыгын күрсәтергә иде. Чөнки Сез кайдыр күрдегезме әлеге идеяны, бәлкем башка илләрдә булгандыр, безгә хас түгел дигән сүзләр дә яңгырагандыр, ишетергә туры килгәндер, шулай бит? Хәзер безнең Жанат бүгенге көнгә Modest Fashion так. Аның исеме генә бераз кыра, теге фэшн ифтар, ниндидер җилбәзәкләр, ниндидер бик матур яңгырый миңа заманча кешеләргә әйе, менә өлкән ниләр кешеләрнең колакларын кыра, күңелен барыбер кырап тора. Теге матур ифтар булса, әйе, гади, теге традицион булса, алар үткәреп җибәрәләр иде. Ләкин менә ниндидер заманча инглиз телләрен кулланганга бәлки шулайдыр. Минем бер сүзем әйтәсем генә бар. Менә бу чарада фикерне югалтма, яме рекламадан соң дәвам иттербез, бездән аерылмагыз, дуслар. Татарстан Яңа Гасыр каналда Тояны нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан кызып-кызып сөйләгәндә Римусына бүлдерергә мәҗбүр булдым. Заман мөслимәләре алда бара дип әйттек инде. Үзләренең эшләрен күрсәтәләр, дөньяга ачык булуын күрсәтәләр. Минем бер генә әйбер булды, менә шушы фэшн ифтарда ул бары аралашу, сөйләшү урыс телендә иде. Мин авылда туган кеше һәм безгә ислам татар теле аша кирде инде. Һәм менә бөтен терминология, бөтен без ифтарда дип сөйләшмидек, авыз ачу, сахар дип сөйләшәдек. Бу бит күптән түгел генә һәм безнең авылда әти, әниләр, әби бабайлар уразада булган гомумән әйтмиләр иде, яшерәләр иде, ул теге яшерен гамәл иде. Хәзер социаль челтәрдә әйтән туга, мин сахар ашыйм, мин авторитет сүзләре барлыкка килә. Менә ансы мине бераз гаҗәпләндерә, безнең заман шул, чынбарлык шул. Кызлар бик кени булдыклы, ләкин 400-500 кешелек оештырдыгыз, шулай бит? 600, субханалла, фәрри. Ләкин килде 600 кеше. Менә булдырырга да кирәк бит, әйме, күпме саваплы эш эшләгәннәр. Хәзрәт, тематик ифтарлар хакында сезнең фикерегез, ничек, кайсыгыз әйтсәгез дә була, ни дәрәҗәдә нәрсәләр булырга тиеш, һичшиксез һәм шушы тематик ифтарларга карашыгыз? Мөһиме, әлбәттә, һәрбер изгелекне, шул исәптән ифтар мәҗлесләрен ихлас күңелдән үткәрергә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Һәм төрле темаларга ифтарларның үткәрелүе бик яхшы. Мөселманнар төрле яктан үсәргә тиешләр. Дини белемнәрендә, дөньяви белемнәрендә артырга тиешләр. Һәм шулай ук ифтар мәҗлесләрендә мохтаҗлар да катнашырга тиешләр. Чөнки Рамазан ул изгелек ае, мәрхәмәтлелекне күрсәтү ае. Шундый мәҗлесләргә күбрәк инде авыр хәлдә булган кешеләрне, мохтаҗларны чакырга кирәк. Шул вакытта без күбрәк әҗерләргә ирешербез, Аллаһның ризалыгына ирешербез. Һәм күп кенә мәчетләрдә, әлхәмдүлилләһ, бүгін ифтар мәҗлесләре үткәрелә. Һәм шундый күркәм гадәт бар. Халык ярты сәгать 40 минут алдан җыела мәчеттә һәм башта инде аларга вагызлар сөйләнә. Аннар инде азан әйтелә, авыз ачыла һәм намаз укылып, аннар инде ифтар мәҗлесе башлана.
Рафис хәзрәт, менә шуннан да нәрсә беренчел дигән вакытта турдан туры җавапта әйтмәгән дә идек. Шул вакытта менә кернәп җаваплар тапшыру дәвамында чыга. Әлбәттә җыелышу, аралашу, туганнар белән күрешү һәм ярдәм итү, шулай бит. Монда җыелышып үз якыннарың белән генә түгел, мохтаҗларга ярдәм хакында сүз бара. Ярдәм мәчетендә нинди чаралар оештырасыз нәкъ Рамазан аенда? Assalamu alaikum, hörmətli qardaşlar. Bizning endi məktəbimizdə ko'p yıllar dövründə bu iftar məclisləri davam etə. Həm indi bu yıllarda axırғы 2 ildə 1200 kişi aşağı barabız. Gün sayın Sizdə tematik iftarmı? Əlbəttə, tematik iftar hər bir gündə biz əlbəttə bu kişilərə yardım nişigirək күрсәтергә, һәм инде безнең күрмәүчеләр булганга күрә, аларга да динне ачыкларга тырышабыз. Чөнки алар күп төбәкләрдән киләләр, Рәсәйнең бөтен төбәкләреннән Брайль системасын белән укырга, Куранны укый башларга өйрәнергә теләүчеләр бик күп, һәм инде алар килеп безгә бергәләшеп алар белән ифтар мәҗлесләрендә катнашабыз, бергәләшеп шулай 300 кешегә көн сайын безнең сәхәр мәҗлесләре, иртәнге ашлар без аларга оештырабыз, һәм инде шул ифтарга һәрбер кешеләр катнаша ала, һәм инде без күбрәк менә бу инде бәйтегендә аларның мөмкинчелекләре чигелгән кешеләрне җыярга тырышабыз, күрмәүчеләр, арбада йөрүче кешеләр, аларның шулай ук инде бер төркем кешеләр җыелдылар, чукраклар, кайсылары инде ишетмиләр, аларга махсус без дәресләр дә оештырдык, һәм инде алар яратып bu Ramazan aylarında da kileler. Şulay indi yardım fondu, hem indi dini nəzarətinin bilen birdəmlikdə biz şulay indi tutqunlar bilen, yani türmədə oturuşu kardeşlərə də şulay yardımlarını göstərərgə tırışabız. Mən indi apa aytıb getdi. Əlbəttə kişilər rizqqa muhtaç bulub тұрған iller, şit illərə izlərə barğa kerak түгел. Bizning şəhərdə də, hətta bizning respublikada 9 türmə бар, həm indi şul türmədə 9 мәчет бар, ул да мәхәллә, ул да мусульмандар. Әлбәттә алар төрле халыктан дип әйтгәндә, халык аларны бик аңлап бетми, алар әлбәттә начар гамәл кылгандар, һәм инде кемдер инде зур хата эшләгәннәр, ләкин Аллаһ Тәала аларның тәүбәләрен иншаалла гафу итер, һәм инде менә бу ифтарлар сәбәбе буенча, һәм инде аларның тәүбәләре сәбәбе буенча, намазлары сәбәбе буенча аларны иншаалла Аллаһ Тәала кичерер. Һәм инде без бу дип әйтгәндә чиракта аларга ярдәмләребезне күрсәтергә тиешбез. Һәм инде дини нәзарәте дә бик ярдәм итеп тора. Алар белән инде дини Камил хәзрәтнең амире белән инде Илдар хәзрәт шундый килештеләр. Аларга инде 11 сәгатькә кадәр, төнге сәгать 11гә кадәр мәчетләре аларның ачык. Алар ифтарларын бергәләшеп, көмәкләшеп ифтарларны оештыралар, шулай бергәләшеп таравих намазларын уздыралар. Хәтта сәхәрләрендә алар инде барып столовыйга ашый алалар. Бу бик күркәм, һәм инде ризык кына түгел, аларга әлбәттә бу рухи ризыкта инде безнең хәзрәтләребез аша җиткезергә тырышабыз. Бу шулай ук бик мөһим. Айгөл, менә без әле сөйләшкән арада моңа кадәр андый сүзләр юк дигән сүзләр дә яңгыраттык. Име волонтерлар да элек юк иде. Элек ярдәм итүчеләр генә бар иде, шулай бит. Хәзер мондый зур чаралар да юк иде. Менә бүген дә ярдәм итәргә теләгән безнең тапшыруыбызны караучылар нинди чараларда катнаша алалар? Волонтер буларак менә бу республикалар ифтарларына өлгерә алалармы әле? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Шуннан да волонтер дигән сүз ул юк иде. Без быел ихтыярчы дигән бер сүз уйлап таптык. Ихтыярчы, әмма ләкин ул безнең әле телгә кирип китә алмады. Моны күрәсең, киләсе елга кадәр әзрәк кулланылышта йөртергә кирәк бу сүзне. Һәм шуннан да республика күләм ифтарына бүгенге көндә без инде 1400гә кадәр волонтерны туплый алдык. Һәм бик тә җиңел тупланды. Менә бу бик нык сөендерә. Без һәр вакыт сөйләшәбез ниндидер яңалык хакында. Менә быелга республика күләм ифтарының яңалыгын мин шунда дип әйтер идем. Үз эшчәнлегемнән чыгып инде мин моны сөйлимен. Быел волонтер булып килергә теләүчеләр безнең шактый күп узган елга караганда. Нәрсә белән аңлатыла бу? Бу минемчә аңлатыла шушы исламның җәелүе белән, мохтаҗларга ярдәмнең кирәклеге халыкның күңеленә керә баруы белән. Әлбәттә, монда инде масса күләм мәгълүмат чаралары да, дини нәзарәтенең матбугат үзәге дә үзенең зур өлешен кертә. Һәм менә алга таба да шушы чараларны безгә туктатмыйча, шушы ихтыярчы сүзен кулланылышка кертеп, халыкка
аңлатырга кирәк. Безнең әле Рамазан ае белән генә тәмамланмый изгелек кылу диеп. Һәм инде менә Рамазан буена безнең Рамазан изге гамәлләр ае дигән акцияларыбыз бара бөтен республика буенча. Безнең 25-ннән соң әле мәчетләрдә ифтарлар туктамый. Әгәр дә инде республика ифтарына килә алмадым инде дигән халык бүгенге көндә бар икән, белми калдым дигән халык бар икән, безнең һәрбер мөхтәсибәттә, Казан шәһәре мөхтәсибәтләрендә бүгенге көндә мәчетләргә килеп ярдәм итәргә кирәк. Үзем кичә шулай ялгыш кына бер акшам намазына эләктем Казан шәһәренең мәчетләренең берсенә, шул кадәр күп халык йөри. Аларны ашатып та бетергә кирәк, өстәлен җыеп та бетергә кирәк. Шуңа күрә волонтерларның хезмәте ул менә Нияз хәзрәт әйтеп киткәнчә, нәкъ шушы авыз ачучыны ашатуның хезмәтенә тиң бит инде. Акча бирмәсә дә ул үзеннән кертә теләген, үзенең гамәлен куллана шушы очракта. Шуңа күрә безнең ихтыярчыларыбыздан Аллаһ Тәгалә разый булсын. Димәк, инде республика ифтарына ихтыярчылар җитәрлек булды инде, тупланды. Димәк, җитәрлек, ләкин әгәр дә менә хәзер безне бүген караучылар арасында килер идем диючеләр бар икән, 2 37 86 18 телефоны аша шалтыраталар да безгә. Без аларны теркибез һәм барысын да аңлатабыз. Безнең инде эшебез башланды бүген, чөнки Казан Арена стадионы ул шактый зур стадион, анда 2 кат. Шушы 2 катта да өстәлләрне әзерләргә кирәк, коры җимешләрне юарга кирәк, уларны киптерергә кирәк. Рәхим итсеннәр, иртәгә дә килә алалар, 23 көнне дә килә алалар, 24 көнне дә килә алалар. Бу көннәргә ярдәм итү әле кадерлерәк тә безнең өчен, чөнки 25-нә килеп бер көн ярдәм итү әлбәттә яшьләр өчен күңелле, кызык. Әмма дә ләкин менә Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм итү, нәкъ менә шушы 21, 22, 23, 24 май көннәрендә күренә дә инде. Рәхим итсеннәр, без кабул итәбез. Бу яшьләргә менә социализация өчен дә бик яхшы, чөнки яшьләр гел хәрәкәттә булырга телиләр, алар нәрсәләр катнашырга телиләр, ләкин өстән кушылган әйбердә алар бик теләмиләр. Әмма мондый тел мәсьәләсенә, ислам нине бәйлендидер, кызыклы зур чаралар икән, алар бик нык тиз үз теләкләре белән шулай бит. Һәм менә мин журналист буларак күзәтүләремне әйтәсем килә иде. Мин төрле мәчетләрдә йөрим һәм ифтарларда, авыз ачуларда катнашам. Менә анда башка дин кешеләре, авыррак хәлдә яшәүче безнең милләт булмаган кешеләр дә килә. Кайбер кеше әйтә, бу уразада тотмый бит инде, ни татар да түгел инде, ул нишабири дигән әйтергә. Бик мөһим мәсьәлә шунда. Бу алар бүген киләләр, ислам диненең шундый киң күңеллелеген күрәләр, мул табыннарын күрәләр, ачык күңелләр, мәрхәмәтле булуын күрәләр. Һәм алар менә зур ифтарларда да матур кешеләр күп, яшьләр күп, шундый яшь матур хәзрәтләр чыгыш ясый. Яшьләр башка дин кешеләре булса да бүген яулык япмады, ул киләсе нигә инде уже белә аның әдәбен нинде беләчәк. Шуңа күрә аның бик күп плюслары бар бу ифтарларда. Чыннан да гомумән әлеге ифтарларны бик күп мәсьәләләр бар, четерекле мәсьәләләр. Кем намазда булган кешеләр тотамы, намазда булмаган кешеләр тотмыймы, ураза тоткан кешеләр киләме һәм башка тапшыруларда әле без ифтарлар хакында сөйләшүбезне дәвам иттербез. Хәзрәт, менә бүген әле безнең шундый көн, бүген Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул ителгән көн. Тапшырубызны шуның белән тәмамлыйсы килә, ни дәрәҗәдә бу безнең өчен мөһим нәрсәне без белергә тиеш, һәр мөселман безнең халкыбызны тәкъдирен караганда уңай якка бик йогынты ясаган хәл. Ник дисәгез, монда тамырын караганда ул вакыттагы информацион чаралар, ул вакыттагы мөмкинлекләр тар булган. Ләкин шуңа карамастан ислам диненең хак дин икәнлеген, ислам диненең пак дин икәнлеген аңлап, үзләре аңлап, ислам диненә килгән халык официаль рәвештә ислам динен кабул иткән. Күбесе хаталанып, беренчедән Болгар шәһәрендә яшәгән халык аерым милләт булган, татарлар булмаган дигән хаталы төрле фикерләрне әйтәләр, ләкин Казанда яшәүче татарлар, бу бит инде Казан милләте дигән сүз түгел бит инде. Татарлар әлбәттә ислам динен кабул иткәннәр шушы Болгар илендә. Һәм ислам дин рәсми рәвештә кабул иткән теркәү, алар моңа кадәр ислам диндә булмаган дигән сүз түгел.
Мисал өчен, шулык Ибн Фазланның хезмәтләрен карасак та, нәрсә табабыз? Ул монда килгәннән соң мәчетләр төзелгән инде, хезмәт итеп ятуын, мәдрәсәләр төзелгән инде, халыкка хезмәт итеп укытып ятуын күрә. Һәм мөселманнар арасында хәзерге күзлектән караганда хәтта шундый четерекле мәсьәләләр турында мөселманнар бәхәсләшүен күрә. Ул итәнгә намаз булсын. Шул вакытта. Ягъни аларның дини белем һәм диндарлыгы куәтле һәм югары булганлыгын күрсәтә. Аннан соң башка авторларга карасак, табигиннар арасында инде үк, ягъни сахабалар кулыннан ислам динен кабул иткән кешеләр арасында инде үк татар телендә сөйләүче һәм татар мин дип атаучы кешеләр булганлыгын дәлил булып тора. Киләчәктә дә алар булсын иде, татар телендә сөйләүче безнең мөселман кардәшләребез. Нәкъ шушы позитив ноктада тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз, сау булыгыз.